Тапшыруны алыга таба дәвам итеп, экраннар алдына Самара шәһәрендә гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Нугманова Әлфия Айсеевнаны чакырып алам. Бүген 22 ноябрь көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен каршылый. Туган яклардан җылы сәлам булып иркәләп, аңа күркәм теләкләрен әнисе Рәшидә ханым, сеңлесе Алиса, энесе Рәис гаиләләре белән тапшыралар. Ярты гасыр элек татлы алмам гаиләдә бик көтеп алынган балабыз булып аваз салды. Үзеннән соң туган сеңлесе һәм энесе өчен улы үрнәк өлгесе. Безнең уң кулыбыз булып ул бик тиз ара үсеп җитте. Туган авылы Зур Ширклейда 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Самара шәһәренең Сәүдә техникумында һөнәри белем алды. Гомер юлында кадерле киявем, булачак тормыш иптәше Илдарның очратып, матур гаиләсен корды. 30 ел инде алар бер-берсе өчен олы таяныч, терәк булып, пар аккышлардай яшәп киләләр. Татулыкта һәм мәхәббәттә уллары Рамил, кызлары Лилияны үстерделәр. Бүгенге көндә аларның гаиләләрен тулыландырып, кызлары сыман кадерле булган киленнәре Диана бар. Кызым гомере буе йөземә кызыллык китермичә яши. Мин аңа рәхмәтле булып, гел сыкланып, дуганнан калдырмыйм. Балам хезмәттәшләре арасында да абруй хөрмәт казанды. Озак еллар медицина оешмасында хезмәт итә. Әниеңне кадерләп яшәгәнең өчен Раббым җәннәт ишекләре ачылсын. Син минем җанымны тынычландыручым да, йөрәгемнең сагышларын юк итүчем дә. Кызым, саулыклы булып, алдада миңа таяныч булып яшә. Мин сине бик яратам, балам. Без бер туганнар бу дөньяга өчәү килдек. Апабыз безнең өчен бар яктан үрнәк өлгесе булды һәр вакыт. Ул бик тырыш, башлаган эшен җиренә җиткереп эшләүче, аз сүзле, төпле эшле диләр аның хакында. Апабыз гомердә дә тормыш малы артыннан чапмады. Киресенчә, барына бәрәкәт дип бик матур Илдар җизнәбез белән гомер итте. Алар һәр вакыт җылы күңелләре, ачык йөзләре белән безне кунакка каршы алалар. Кирәк вакытта ярдәмгә дә киләләр. Ә инде аларның төпле киңәшләреннән башка безнең тормышны күз алды да алмыйбыз. Апабыз, әле ярый бәхетебезгә бу тормышта син булгансың. Барысы өчен дә олы рәхмәтебезне әйтәбез. Терәк була алырлык кешебез син. Алга табада шулай җылы туганлык мөнәсәбәтләрен үзмичә матур гомер итик. Рөхсәт ит сине котлап саулык теләргә, чөнки аны иң зур байлык диләр. Бу дөньядан ям, тәм табып матур гомер кичерегез. Уйлар, әниләрдә исәбе юк аларның. Барыбызда бәхетләрен тели шул балаларның. Кызым белән апабызны котлыйбыз әле бүген. Гел кояш кына яктыртсын сезнең гаиләгез күген. Әлфиябез ул ут хатын, нык тота гомер атын. Урысча әйтсәң боевой, кыскарак әйтсәң алтын. Илдар белән гомер буе гел янәшә атлагыз. Мәхәббәт, хөрмәт хисләрен югалтмыйча саклагыз. Иң кирәге сәламәтлек, саулыктан айырмасын. Парлы канатларыгыздан Ходаем кайырмасын. Ир хатынга, хатын иргә терәк булырга кирәк. Иң яхшы теләкләр белән тибәдер безнең йөрәк. Шушы нык кындык җепләре өзелмәсен гомергә. Без бит якыннар әле дип яшик гел бергә. Бер әтидән, бер әнидән, бер карында үскәнбез. Бер-беребезгә терәк булып яшәргә без килгәнбез. Котлап туган көнең белән саулык, шатлык телибез. Синнән башка яшәүләрне якыныбыз күрмибез. Хөрмәтле Әлфия Айсеевна, бер туган якын кешеләрегезнең музыкаль бүләгендә кабул итегез. Юбилейлары җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күп тә
yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömründe tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Birgelep söyleşip, oturup gürleşip, jırlap biyip yaratkan kuyge. Tuğan günü bizge böyle gitken üçün, rahmet yavsun etiyenige. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Юбилейлар жетеді ме ғұмыр өте, болытылар атқанда яқтылық. Шушы матур истәлеклі яқты күннер, қалыр бір сөйлерге сағынып. 50 яш bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. 50 yaş bir gözde bir küpte şekilli, ömrünün yarıtısın ötkenisin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Algan ömrüde tiksin ah Hudayım, bəxtli yıllarını üstesin. Bəxtli yıllarını üstesin.